Qozanda экскурсия ретро-поезды йөри башлады. Совет паровозы Qozanнан Зүйеге кадәр бара. Бу поездга билетны койдан сатып алырга була, хәбәрчебез ачыклады. Иң якты һәм популяр совет паровозларының берсе хәзер сәяхәт тәкъдим итә. Тимер юлчылар әлеге машинаны Лебедянка дип атый. Ул Советлар Союзының барлык тимер юл челтәрендә кулланылган. Мондый казанышлар өчен конструкторлар үз вакытында Сталин премиясе белән бүләкләнгән. Тарихи паровоз яна рельстә. Сәгатенә 50 чакрым тизлек белән хәрәкәт итә. Электровозы они более сложные машины. Электровозлар артык катлаулы машиналар, паровоз бик гади машина булып санала. Идарә итү якынча бер үк төрле. Монда физик хәрәкәт күбрәк. Паровоз Зүйәгә ретро экскурсияне башлап җибәрде. Пассажирларны күңел ачу программасы, истәлекле урыннарда булу, башка мавыктыргыч программа көтә. Вагоны электропоезда также забрендированы под исторические даты. Электропоезд вагоннары шулай ук тимер юлга бәйле тарихи даталар, Татарстан үсеше турында мәгълүматлар белән баетылган. Пассажирлар бик күп яңалыклар күрә, өстәмә мәгълүмат ала. Борынгы паровоз Васильевада булды инде. Якындагы көннәрдә 25 июнь һәм 2 июльдә Зүйәгә китә. Киләчәктә яңа урыннарга экскурсияләр оештырыла. Понравилось много разных там рычагов, всяких каких-то манометров, там стрелочек двигается, ничего не понятно. Как это все поедет, вообще очень интересно. Наша история, это интересно, это необычно. В общем, так, я на таком паровозе еще не ездила. Надо передавать память из поколения в поколение. Вот, мы стараемся максимально. Вот, и нам родители, а мы своим детям. Фарис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Ленар Гизатуллин, Татарстан яңалыклары.